Үзләрегенә белгән Билге бар аларның, әнә шундый билге ул. мин дә күреп алдым. Бер дә җиңел түгелдер чын фикси булулар. Кирәк бик күпне белергә, кирәк алтын куллар. Кирәк бик күпне белергә, кирәк алтын куллар. Кирәк бик күпне белергә, Кирәк алтын куллар. Сигнализация. Сәлам, мен кайттым. Тукта, ә минем шоколад куяным кая? Не бит ул? Монысы түгел, бүтәне. Алар икәү иде. Кичә бүләк иттеләр. Чынлап та куяннар икәү идеме? Нәрсә? Мине икегә хәтле дә саный белми дип уйлыйсыңмы? Алайса берсен урлаганнар. Яки Үзең ашагансың. Мин? Алайса ник мин аны хәтерләмим? Бәлки син лунатиктыр. Нинди лунатик тагын? Шундый төнлә йоклаган килеш, караватыннан торып, куянны ашый да, иртән берни дә хәтерләми торган. Иртән куян урынында иде әле. Чынлапмы? Алайса, аны әниң алган. Аңа синең балла әйберләрне күп ашавың ошамый бит. Ашамый. Ул әйтә, тешләрең бозылыр ди. Шулай итеп, тешләреңне коткарыр өчен, ул сиздермичә генә бүлмәңә кереп куянны алган да ашап бетергән. Ул куяннарны миңа ни үзе бирде бит. Нигә кире алсын инде? Шулаймыни? Алайса белмим инде. Мин беләм. Куянны кусач урлаган. Сафсата, ул куян белән нишләсен? Балыклар урлаган диген тагын. Нәрсә? Мин бу балыклар күптәннән ашамый. Шикле алар әллә нинди. Чынлап та, куянны алар алган. Әйе, аннары аквариумга яшереп куйганнар. Әйтеп тә карыйсың син, Нолик. Менә нәрсә, Дим-Димыч, калган куянны коткарырга кирәк. Дөрес. Аны тизрәк ашарга кирәк. Югалганчы дим. Ашыкма, өлгерерсең әле ашарга. Әйдә без аны сигнализациягә куябыз. Нәрсәгә? Сигнализацияне йортлар, машиналар, башка кыйммәтле әйберләрне саклау өчен уйлап чыгардылар. Иң гади сигнализация ул электр чыбыклары ярдәмендә ишеккә тоташкан сирена яки лампочка. Кемдер ишекне сорамыйча ачарга теләсә, сигнализация кабына, сирена улый, ә лампочка янып тора башлый. Әле тагын сигнализация үзе полицияны да чакырала. Шәп! Каян табарга икән шундый сигнализацияне? Синең бит электрон конструкторың бар. Оныттыңмы әле? Әйе шул. Алып кил әйдә. Нолик, булыш. Ул фиксиләрнең эшне төгәлләп, аның нәтиҗәсенә канәгать калган очракта әйтелә торган җиңү сүзе. Тидиш! Аны әйткәндә фиксиләр 3 бармагын тырпайтып, кулларын өскә күтәрәләр. Ул нәрсә аңлата дигән сорауга җавабы бик гади. Фиксиләр төрле әйберләрне төзәтергә, төрле мәсьәләләрне хәл итәргә яраталар. Ә хәл итү өчен нәрсә кирәк? Беренчедән ватык урынны табу, икенчесе сәбәбен ачыклау, өченчесе төзәтү. Менә шулай 3 исәптә: 1 тап, 2 ачыкла, 3 төзәт. Тидиш! Эх, әйбәтсез, кызыксыз. Барлык фиксиләргә дә бик ошый. Әйдә, Дим-Димыч, кабыз сигнализацияны. Ә ул эшләрме соң? Хәтта шикләнмә дә.
Siz qulluqqa alındınız. Qo'zg'alma. Qusachka senmi? Nersaga senga quyon? Multiplikasyon film xalqimiz merosi studiyasida tarjima etildi. Kimlarsan ul fiksiler,